Хәерле кичләр, дуслар. Барыгызга да бик зур рәхмәт, хәлләрне белешкәнгә. Почкадан таш кузгалып, кайдадыр тукталып калган, застрял диләр инде. Почкадан төшеп бетмәгән шунда. Нигә? Приступлар бүген булмады, менә кичкә таба авырта башлады. Хәзер обезболивающий ясарлар инде, наверное, Бүген ятып кына торган идем әле. Бик күп язасыз, хәлләр белешәсез, шуның өчен махсус торып чыктым. Сезгә рәхмәт әйтергә. Бик зур рәхмәт янә барыгызга да. Алла бирсә, Алла бирсә. Бу ташлар озак тормасын иде, чыксын. Берегезгә дә андый авырту теләмим, бик авыр икән. Тагын бер кат рәхмәт, хәлләр белгән белешкәнегез өчен. Саклагыз үзегезне. Тыныч йокылар. Хәерле иртәләр, дуслар. Ничек хәлләрегез? Матур көннәр барыгызга. Менә миңа Сиринә дустым килде. Беләсезме, нәрсә алып килгән? Зәмзәм суы. Үзең алып кайткан идеңме, Сиринә? Әйе, үзем алып кайттым. Гомрә хаҗыннан алып кайттым ноябрь аенда. Менә шушы зәмзәм суын эчеп, сиңа тереләсең, дустым. Әй, Алла бирсә, Алла бирсә, Алла бирсә. Менә дуслар. Шундый приятно. Рәхмәт сиңа, Юла. Исән булып терелергә язсын. Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен.